Район үзәк дәваханәсендә бүген 70-тән артык табиб, 500-гә якын урта һәм кече медицина хезмәткәре сәламәтлек сагында тора. Бу көнне рәхмәт сүзләре, изге теләкләр аларга юлланды. Тамаша залында гомерләрен кеше сәламәтлеге сагында торуга багышлаган йөзләрчә табиб, шәфкать туташлары, ветеран хезмәткәрләр, ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләре утыра. Бәйрәм кунаклары арасында еллар дәвамында тәҗрибә туплаганнары да, әле бу системада яңа гына эшли башлаучылары да бар. Тәбрикләү сүзләре исә барысы өчен дә яңгырый. Поэтому День медицинского работника – это поистине всенародный праздник, как дань уважения и глубокой благодарности людям в белых халатах за спасение жизни, за обретенную надежду. Сәхнәгә бер-бер артлы медицина хезмәткәрләре бүләкләнүгә чакырыла. 50-гә якын хезмәт алдынгыларына мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Хөрмәтләнүчеләр арасында 200 елдан артык табиб-гинеколог булып эшләүче Ирина Исаева да бар. Моя судьба, моя жизнь тесно связана с этой больницей. Я, можно сказать, родилась и выросла здесь. Я уже, можно сказать, с 5 лет я хотела быть врачом, хотела помогать людям. А почему я пошла в акушерство? Ну, потому что здесь зарождается жизнь. Күп еллык хезмәте өчен табиб-педиатр Галина Абрамова, Бухарай фельдшер-акушерлык пункты мөдире Зинаида Чернова сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Тантана район үзешчәннәренең матур чыгышлары белән үрелеп барды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.